Assalamu alaikum muhtaram milletteşler, siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bütün dünyaya sevilip yaşayışı halkımızın tırmışın, kün kuruşun yaptırtığını devam etəbiz. Bugünkü programmada Utrau avulunda Pışma yılğa Saşa Kupır tırgızıldı. Bu Kupırdan скорая помощь, Утрауга біздің келеді. Пожарный машина, завод Успенкадан. Ульяновский şəhərindən tanılğan milletteşimiz Ramil Abitov. Biz bir kaçan tanıtmıyoruz üzümüzün lanlarını, yetim lanlar, zor simyalı lanlar. Gel buluşabız, gel varsana biz fayda itəbiz. Tabanlı kulda milletteşlerimiz nişik yaşay? Yerler sürülmey. Bir kimge de bölünüp verilmegen bizning avulning jeri. Bu kadar yerler atalar hükümet jeri. Başkırstanda Tatar sanatkarlarının Sün Sanduğaşı tübegara konkursu uzdu. Maturgana doğuşlarını söylep aldık. Hemin de onlar layıklı kişiler deyip taptık biz özümüzünde. Tapşırığımız ahırında tarihi kadr sahifesi. Tümen ülkesinin Utrau avulu halkına 3 yıldan soň yanadan dünya bilen aralaşu mümkünligi barlıkka kildi. Pışma yılğa Saşa jimirilgen kupirni tırgızdılar. Bu vakigadan soň yukka çıgıp bara tırgan avulның tırmışı nişik özgerdi? Bu hakta haberçilerimiz reportajında. Pışma yılğa Saşa salıngan bu kupirni Svertlav ülkesi Utrau avulu halkı 3 yıl boyu küttü. Eski kupir jimirilgenden soň avul halkı qabattan dünya bilen aralaşa başladı. Kupirni tüzüklendirүү üçün ülke hükümeti 21 milyon soň bölüp bergen. Bu Kupırdan скорая помощь, Утрауга біздің келеді. Пожарный машина, завод Успенкадан. Та продуктылар алғалы. Yolu болсайды, міне, қазірінде yol. Turun taqlapata aytkeli. Bundan bir yıl ilikkine avulның isimi jisimine turu kileydi. Kupir jimirilgenden soň kuller hem Pışma yılğası şılğanışında avulşın мәгънәсендә матур табигать кочагында Утрауда кала. Ну как без моста мы, когда наводнение или большие дожди водой заливает, мы же не могли попасть. Очень многие добирались, кто как мог, кто на лодке, у кого есть катер, но не у всех же есть катер. А сейчас мы добираемся, и наводнение вот было, мы уже приезжаем до места. Хәзер азык-төлек һәм төзелеш материалларда алып кайтырга була, ди Сәрвәр Шумасова. Мондагы юлларда йөрер өчен алар УАЗ машинасын махсус сатып алганнар. Аларның гаиләсе Утрауда туган күпләр кебек җәй көнне монда кайтып яшиләр. Одно время было, что вот никто ничего, все уехали, а сейчас стали и молодежь приезжать, родительские дома ремонтировать. Аның бабасы әсеңнән әтисе монда совхоз директоры булып эшләгәннәр. Ул елларда Утрау авылы гөрләп тора иде, ди Сәрвәр. Я даже помню в своем детстве, это огромная деревня была, столько детей, вот нигде травы не росло. Вот с 2 улиц выгоняли скотину, полнёхонько было, нигде ни крапивы, ни травинки не было. Совхоз таркалганнан соң мәктәп ябыла һәм авыл халкы туган авылын ташлап читкә чыгып китә. Бүген авылда 50 йорт исәпләнә, 35 кеше яши. Авылда яшәүчеләрнең бакчадан башка бернинди дә хуҗалыгы юк. Монда мал туар асрамыйлар. Ит һәм сөтне сатып алу арзанга төшә диләр. Утрауда фельдшер пункты да, почта да эшләми. Хатларны алар кибеттә алалар. Ул мәмләкәт Шумасов йортында урнашкан. Ире белән икесенә бу кеше бизнес пенсияләренә үстәмә табыш китерә. Авылдашлары өчен аларның эшчәнлеге икеләтә файдалы. Аларның фургоны авыл халкы өчен җәмәгать транспорты да, авырсалар ашыгыш ярдәм машинасы да. Авырмасаң яхшырак инде дип истәп куйды кибет хуҗасы. Не было моста, мы 3 года возили на лодке. На лодку выгружали, с лодки выгружали домой, тащили все. А то, что мост построили, это очень хорошо, но есть и плюсы, и минусы. А зачем мост, если нет дороги? Күпер төзелү Утрау халкының транспорт мәсьәләсен тулысынча хәл итмәгән. Бу күпер завода Успенка поселогы, Башкар авылы Утрау авылы юллары составына керә. Завода Успенка Башкар авылларына барып җитәр өчен урман аша 17 чакрым юл үтәргә кирәк. Махсус транспорттан башка бу араны узып булмый. Яңгыр яуса бөтенләй мөмкин түгел. Крыловның маймыл һәм күзлек мәсьәлендәге кебек күпер бар, күпләр аның рәхәтен күрә алмый. Этот Иксанов Самигулла заболел,
Вызвали ему скорую. Они не смогли доехать. И где-то там застряли. В 4-м километре. Җирле халык икенче юл белән йөрергә ярата. Карталарда ул күрсәтелмәгән. Утраудан Моставчиковка кадәр басу аша 6 чакрым юл. Тегесеннән берни белән аерылмаса да 3 тапкырга кыскарак. Особенно в дождливую погоду тут вообще раскисает все. Даже такой вот сухой погоду-то вон как трудно. Колеи невозможно проехать. Монда да рәсми булмаган күпер бар. Аны утрауда туып үскән кешеләр төзегән. 3 ел элек алар ук авылда мәчет төзиләр. Ләкин ул әлегә буш. Йөрүчеләр юк. Яшь балалар решили яңа мәчет салгалы. Кәрәк. Но безнең от безделья, что ли, кешеләр утрауда яшәгән. Не интересуется дисәң табылат әлеге. Намазга тәйрәмәтләр, угынмайтлар да. Әмінә түмәндә яшәгән балалар, яшь балалар уже намаз укыйлар, ураза тотатлар. Мәчет янында Пышма елгасы буенда балаларга бердән-бер юаныч булган кымлык, кызыну һәм кыйыну урыны бар. Күперләр төзү, мәчет салыну соңгы елларда авылның яңарышына китерде ди халык. Түбәләр алыштыралар, яңа йортлар калкып чыга. 1 ел элек ташланды клуб каршысында сайлау көнендә Бөек Ватан сугышы һәм җирле бәрелешләр сугышчылары истәлегенә мемориал ачканнар. 70 кеше үлгән сугыштан, 40 кеше тире кайткан. Вернули живыми. Прямо менә Бекбулатов Халлам Махарамович не вернулся с Афганистана в 83-м году, что ли. Таһир Гымаддинов һәм берничә активист солдатлар исемен барлау белән шөгыльләнгән. Мемориал ачылышына да акчалата ярдәм иткән. Таһир туган авылына кайткан сайын мемориалны карап тора. Сукмакны чүп баскан 9 май көнне дә митингка беркем чыкмаган. Книга памяти Гарабанта кәңгеше юк. Неоднократно Свердловскийга, Государственный архив госслужащих, онта бүтән кешеләрнең данныйларын бирде. Кайта үлгән, кайта сугышкан, весь хәзер известно. Таһир Гымаддинов гаиләсе белән туган йортын һәм әти-әнисенең каберен карау өчен утрауга кайтып йөри. Авылдашларның тормышын яхшырту өчен хөкүмәт даирәләренә күп санлы хатлар язу нәтиҗәсендә утрау тарихында беренче тапкыр суы эчәргә яраклы кое казыла. Утрауда всегда елга Пышма. Үз хәбәренә бөтен кеше шал Пышмадан су эчә иде. Хәзер мен ничә ел тому назад добились через прокуратуру колодцы. Меня должны были 7 колодцев, сделали только 3. Ну ладно, хоть благодарим, что у меня 3 колодца. Рашид Сагитова гомере буе утрауда яши. Яшьлеге монда уза, ашык була, кияүгә чыга, балалар үстерә. Юл кәрәк, күверләрне кәрәк, юллар йөри алмайды, балалар скоро йөрмәйди, безгә юл булмагач. Юл кәрәк, кылыпча кәрәк моны безнең якка. Пожалуйста. Азык-төлек кибетенең әҗәт китабы буенча Утрау авылы халкының киму ягына баруын чамалап була. Шулай да яшьләр ата-ана йортына кайта һәм утрауда өйләр төзи. Аның тормыш кагыйдәсе шундый: әйткән сүзне үтәү, өлкәннәрне хөрмәтләү, кешеләрне ярату һәм мохтаҗларга ярдәм итү. Сүзебез Ульяновский шәһәр думасы депутаты, Тимер юл районының татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе, тарих фәннәре кандидаты Рамил Абитов турында бара. Борынгы Сөмбер каласында халкыбызның байтак гореф-гадәтләрен яңартуда, мәдәният йортларында татар иҗат коллективлары оештыруга лаеклы өлеш керткән танылган милләттәшебез гаиләсендә хәбәрчебез Рамис Сафин булып, Рамил белән Сирина гаиләсенең матур яшәү серләрен өйрәнеп кайтты. Әни безне шулай дип тәртә. Если кызларым кияүгә чыксагыз, ирләрегезгә баш берия кирәк, тыңнарга кирәк, бер качан да ашыгып решение принимать итәргә ярамый диделәр. Сабый чактан ук чын татар тәрбиясе алып үскән Сиринәгә әби әнисеннән алган киңәш нәсихәт аны һәр чак гомер юлында зата бара. Кайнана-кайнатага ихтирам, иреңә хөрмәт татар гаиләсендәге беренче язылмаган кануннар. Чувашстанның татар сыгыты авылындагы Зәйнәп Бану апа белән Миннәтулла абый Мәхмүтовлар гаиләсендә үскән. Берсеннән-берсе уңган, куллары гына түгел, күзләре дә уйнап торган. Ләкин бик тыйнак кара күзле 5 кызга ул чакта авылдагы бик күпләр күз салып йөри. Мин яшь вакыттан гел катайны нәбиләр янга. Мин апкатайларда
Сирия белән таныштык шулай. Кичкырын авылак дигән шундай ни була иде. Мероприятие була иде авылда. Зыйлайлар моны кичкырын кышкыне вот зыйлайлар да. Мин шуны братлар белән барайны шул алар мине барайлар авылак каршында Сирия белән таныштык та инде. Җегетләр әни әйтмешли бик күп иде авылда. Ник нәрсәсен белмим дә инде даже яратылгандыр шул инде рәмис. Мөхәббәттер инде, Ходай тәлә кушкандыр инде, туачак балалар булыргадыр инде бу язгандыр. Шәһәр егете булачак яшь офицер Рамил белән авыл кызы Сиринә моннан 35 ел элек гаилә корып Ульяновскида яши башлыйлар. Улар Радик кызлары Рамилә дөньяга килә. Балаларын да үзләре сыман милли гореф-гадәтләр, дини йолалар нигезендә тәрбиялиләр. Чөнки үзләре дә кем әйтмешли, тормышның төбеннән үз көчләре, үз тырышлыклары белән күтәрелгән. Кайсы вакыт бу арып кайтасы инде. Семьяга да бахытыз кала. Мани хәзерләр мани улар каттылар, минем мани ярактан каттылар. Берсә кат алар белән бергә утырып, тарашып, сөйләшеп утырасы инде. Моннан 3 ел элек Ульян шәһәрендә зур иҗтимагый эш алып барганнары, гаилә институтын ныгытуга керткән тырышлыклары һәм яшьләрне тәрбияләүдәге эшчәнлекләре өчен өлкә губернаторы Абитовларны мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләде. Әлбәттә, бөтен өлкәгә танылырлык гаилә булу өчен сабырлык та, уңганлык та һәм тырышлык та байтак кирәк булгандыр. Тормышның матуры шуннан ул була. Үзең зыясың, үзең табасың, үзең эшлисең, и шуннан сыйнасын беләсең тормышның. Күп ишетмәскә, күп сөйләмәскә, бер-береңә юл берергә кирәк, матур гына тыңтырырга. Без балаларыбыз үстердек, киченекенә тотынмаска, картларны, ата-аналарны хөрмәт итәргә. Атлап йөрүшеннән генә түгел, күрешүеннән үк әйткән сүзендә нык торучы, суккан җирдән эзәргә яратучы Рамилне якташлары Ульян шәһәр думасына депутат итеп тә сайлыйлар. Миңа авыр тигелешләргә, миңа да җаның кайф. Вот, мин яратам. Мин халык яратам. Мин думаю, что халык та мине ярата, потому что әлегә хәтле бер нинди дә тимер юлда, нинди дә бер нинди дә мероприятиялар безнең үткәрелмәде иде. Бу ел безнең булды Сабантуенда 12 ел үткәрдек, 10 ел Сабантуй үткәрдек бу ел. Әлхәмдүлилләһ шөкер үтте яхшы. Вот. Танәстә тибилде. Бер татар теле мәдәниятен үткәрәбез, тоже ул безнең традиция керде. Без бер качандан үзебезнең ланнарны, ятимланнар, зур семьялыланнар, вот, гел булышабыз, гел барсына без файда итәбез. Үзенең төп эше, иҗтимагый хезмәте һәм депутатлык мәшәкатьләре ничек кенә тыгыз булмасын, ул гаиләсенә, бала аныклары белән аралашуга да вакыт табарга тырыша. Сарай амбарлары да кош-корт белән тулы. Бу бит моны үзенә бер кызык ул. Үзенә бер кызык. Итә белән чыктың, берсәк сөйләшеп алдың. Кискеренчтән каттың, тоже берсәк сөйләшеп алдың. Диге сөйләшәсең хәлләрен белдең дип. Кибеттә дә бар буларның итләре. Ну, кибеттә үзенең особый иде. Бу үзенеке бит инде. Үзең карап үстерәсең. Май чүлмәге тышыннан билгеле дигәндәй, йортның да капка төбеннән, ишек алдыннан ук монда нинди кеше яшәгәнлеген белеп була. Абитовларның да урам, бакча буйлары күпләрне сакландырырлык. Без кая барсак та, моны галеткалар тырышабыз алып кайтырга. Ял иткән тешләрдән инде. Без бит инде авыл кешеләре тәтәкләр матур кирәк инде, матур булсын дип инде, шуңа күрә матурлата барабыз. Вот такие интересные кустарниклар булар барысы да. Берсе башы тирә, тагын берсе тотына. Менә әле вот до этих пор барысы да аттылар тәтәкләр инде. Вот. Бик тә матурлар. Шәһәрдә үскән кеше булсам да бит мин җирсендә үскән мин. Безнең частный дом иде, әниләрдә тәйләрдә. Вот. Вот. Бу потому что мин буларны беләм. Бу моның эшен дә беләм. Да, яратам да эшен эшләргә. Пладыйында яратам инде моны. Бу нәрсә үскәнне. Аллага шөкер, заманалар нинди генә булса да, илдәге үзгәреш, яңалыклар айлап түгел көнләп булып торса да, үрнәк аларлык татар гаиләләре байтак әле. Дини тормыш белән дөньяви вазгыятны янәшә куеп, яшәүдән ям табып, тәүфиклы балалар, аныклар үстерүче егет кызларыбызны күреп, күңел шатлана. Милләтебез өчен горурлык хисе арта. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Табанлы күлдә милләттәшләребез ничек яши? Җирләр сөрелмәй, беркемгә дә бүленеп бирелмәгән безнең авылның җире. Ул хәзер җирләр атала хөкүмәт җире дип. Башкортстанда татар сәнгатькәрләренең сөн сандугачы төбәгара конкурсы узды. Матур гына тавышларын сөйләп алдык. Һәм инде алар теге лаеклы кешеләр дип таптык без үзебез инде.
тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Свердлов өлкәсенең Красноуфим шәһәреннән 40 чакрым ераклыкта урнашкан кечкенә генә бик матур Табанлы күл дигән авыл бар. Ул шул төбәктәге иң борынгы татар авылларының берсе дип исәпләнә. Табанлы күл архив документларында 15-нче гасырның урталарында телгә алына. Бүген анда милләттәшләребез ничек яши, татар гырыф-гадәтләрен саклыймы? Булар хакында Уралдагы хәбәрчеләребез язмасында. Тормыш итәр өчен халкыбыз матур һәм җайлы урыннарны һәр вакыт сайлый белгән. Табанлы күл авылы да кайын һәм ылыслы агачлар белән капланган калкулыклар арасында балыкка мул күлләр һәм Уфа елгасының иң матур җиренә урнашкан. Табигатьнең матурлыгын күрә белүчеләр өчен бу чын мәгънәсендә оҗмах дияргә була. Безнең авылда табанны күллебез бар. Аның табан балыклары бар. Халык табан балыгын тотып, шуның белән уха пешереп, жарит итеп, увлекаться итәләр. Элегрәк бу җирләр башкорт дачалары дип аталган. Ләкин җирле халык үзләрен Идел буеннан Уралга күчеп килгән татарлар икәнен дәлил торган чыганаклар тапкан. Авылның көньяк ягы атала Типтәреш дип. Ни өчен Типтәреш дип аталган? Казанны басып алганнан соң Казан татарлары безнең якка килә башлаганнар. Ул татарларны атаганнар кибелеп чыккан татарлар дип. Шуңа аларга исем биргәннәр Типтәр татарлары дип. Узак еллар Ләбиб Сәсәнбаев шушы төбәктә яшәүче татарларның тарихын өйрәнә һәм китап бастырып чыгару өчен материаллар туплый. Хәер, аның үзе турында да аерым бер роман язып булыр иде мөгаен. Әле советтар вакытында ук депутат буларак Табынлы күл авылында 160 урынлы кирпеч мәктәп ачтыра. Аның тырышлыгы белән Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарга һәйкәл барлыкка килә. 77 кешедән нибары 36 ир кына туган ягына әйләнеп кайта. Үз машинам белән Свердлов шәһәренә ничә мәртәбә генә бармадым, нинди генә организацияларда булмадым бу памятник турысында. Әмма ләкин барыбер үз намусыма ирешеп, үз теләгемә ирешеп, шушы һәйкәлне без 1989 елны ясап куйдык. 44 ел элек Табанлы күл авылында клуб төзелеп сафка баса. Ләбиб Сәсәнбаев 25 ел дәврендә аның директоры булып эшли. Ул вакытта Табанлы күлдә бүгенге көндә Түбән Серга районы Әрәкәй авылындагы кебек үк төбәктәге татар мәдәнияте үзәге була. Ә хәзер Ләбиб абый Тургай ансамблендә баянчы. Без бу клуб булганы өчен Аллага шөкер дип йөрибез. Ярый клуб бар дип. Шул тинтү настроениене күтәрә, күңелләр ачыла. Әйтәм, бер сүз белән генә әйтсәң, яшәртә кешене. Кайчандыр Табанлы күл авылы халкының эшләре гөрләп барган. Совхоз элитарлыгы үстерү белән шөгыльләнгән, хезмәт алдынгылар белән дә горурланган алар. Шулар арасында социалистик хезмәт герое Матрена Степановна Мәүлетова. Аның звеносы 150 гектар җирдән 560 центнер уңыш алып рекорд куя. Бу Урал төбәге өчен чын мөгъҗиза, чөнки гектарыннан 60-70 центнерны да көчкә җыеп ала торган булалар. Матрена Мәүлетова исеме бөтен илгә таныла. Хезмәттәге уңышлары өчен Мәскәүдә бөтен союз күргәзмәсендә катнаша, район һәм өлкә советы депутаты булып сайлана, 22-нче съезд делегаты була. Хрущев, Брежнев һәм Ельцин белән өлкә секретары булган чорда бер өстәл артында утыра. 1999 елда Матрена Мәүлетова бакыйлыкка күчә. Ләкин туганнары һәм авылдашлары каһарман якташын онытмыйлар. Аның хөрмәтенә чаңгы турнир уздырыла. Тирә-яктагы татар, рус, марый авылларыннан төрле яшьтәге спортчылар Табанлы күлгә җыела. Ә бүген исә Табанлы күлдә бер генә дә авыл һәм фермер хуҗалыгы юк. Күпләр вакыты белән Себергә я Екатеринбургка йөреп эшли. Элеккегә караганда хәзер перспектива юк дигән шикелле. Авылларны хәзер хөкүмәт карамый. Җирләр сөрелмәй. Беркемгә дә бүленеп бирелмәгән безнең авылның җире. Ул хәзер җирләр атала хөкүмәт җире дип. Безнең авылның кешеләре берсенеке дә җире юк. Шуңа карамастан да минем шундый ышанычым бар. Яшьләр әйләнеп өйгә кайтырлар һәм берәр төрле нәрсә
ашып җибәрерләр дип уйлыйм. Татар авылларын мәчетсез күз алдына китерү дә кыен. Ул Табанлы күлдә дә бар. 7 ел элек җимерле бетә язган булса, авыл халкы тырышлыгы белән бүген ул торгызылган. Мәчетебез әлхәмдулилла бигрәк әйбәт Корбан бәйрәмнәрен үткәреп торабыз. Әле Уразага ит бәйрәмен үткәреп җибәрдек. Менә хәзер Корбан бәйрәменә әзерләнәбез. Менә шундый борчу мәшәкатьләр, шатлык куанычлар белән яши. Урал таулары белән уратылып алынган, берничә дистә гаилә өчен кече ватан булган кечкенә генә татар авылы. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Башкортстанда татар сәнгатькәрләренең җыр конкурслары елдан-ел күбрәк талантларны ачыклый. Туган тел республика бәйгесе иң мәртәбәлесе булса, районнарда да үзләренең җыр конкурсларын оештыруга зур игътибар бирелә. Шаран районында да милли җыр сәнгатебезгә ихтирам зур. Бирдә татар һәвәскәр җырчыларның Сөн Сандугачы исемле төбәк-ара конкурсы оештырылып килә. Быел 5нче тапкыр уздырылган сәнгать бәйгесе географиясын тагын да киңәйткән. Сәләт ияләренә бәяне соңгы елларда туган ягында яшәүче, танылган җырчы Фәнгали Әхмәтов җитәкчелегендәге жюри бирә. Җыр бәйгесен безнең хәбәрчеләр дә күзәтте. Шоран районында җырчылар конкурсы башлаганда аңа һич тә икеләнмичә Сөн Сандугач исемен бирәләр. Сәнгать бәйгесе үзе дә Сөн елгасы башланып киткән төбәктә Нөрәй авылында оештырыла башлый. Матур гына тавышларын сөйләп алдык. Һәм инде алар теге лаеклы кешеләр дип таптык без үзебез инде. Монда инде жюридә опера җырчысы Татарстанның, Башкортстанның атказанган артисты Илһам Валиев килде. Төрле репертуар бар. Эстрада җырлары да бар, халык җырларында бик матур җырлаучылар бар. Шулай ук классик әсәр менә Заһир Исмәгиловның Былбылым әсәрен җырлады бер конкурсантка. Без бик шатланып тыңладык һәм бик югары осталык белән башкарды. Без сөендек аның өчен. Үз осталыкларын сынап карарга теләүчеләр татар халык җырларын һәм эстрада әсәрләрен башкара. 16 яшьтән 45 яшькәчә башкаручылар арасында узучы бәйгегә кайбер талант ияләре беренче генә килми. Бу конкурста мин давно катнашасым килгән иде, но мин белә кирәк идем. Шулай ук бу конкурста Катыйның җырын җырлап халыкка күрсәттем. Мин бик шатмын. Сиңа җырларга кирәк диләр. Син артист, булачак артист диләр. Мәтәм юк. Мин беренчедән, мин хирург. Мин һәр вакытта хирург булып калам. Җыр ул күңелгә ята. Күңелдән җырласы кирәк икән, шулай җырлыйсың. Ул бер төрле хобби кебек инде бара менә шулай теге. Тамаша барышында бәйге җиңүчеләре игълан ителә һәм бүләкләр тапшырыла. Беренче тапкырында 2016 елда килгәнем. Һәм инде анда өченче урын алып, минем бәлки шул Üçüncü урын алу бәлки бүтән нәрсәдер булгандыр, бәлки тәргиш булгандыр, шуның өчен шуңардан мин Октябрьский музыка училищесына укырга кирдем. Бәйгедә катнашучыларның берсе дә бүләксез калмый. Төрле номинациядә билгеләнүчеләргә дә бүләкләр әзерләнгән. Инде быел җиңә алмаганнар күңелләрен төшерми. Киләсе бәйгеләрдә дә катнашырга теләүләрен әйтәләр. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Тарихи кадр сәхифәсендә без сезгә фотосурәтләр аша халкыбызның танылган уллары һәм кызлары турында сөйлибез. Бүген атаклы Пенза татарлары Арыслан Полк улы Акъегетов һәм аның нәсел дәвамчысы, татар язучысы, мөгаллим Муса Мөхәммәтҗан улы Акъегетов турында сөйләрбез. Арыслан Полк улы Акъегетов 1667 елда туа. Бөек Петр I гаскәрендә хезмәт итә. Патша Арысланның батырлыгына таң калып, аңа җирләр бүләк итә. Ул җирләрдә Арыслан Акъегетов 6 татар авылы булдыра. Аларны халыкта алтын авыллар дип йөрткәннәр. Арыслан Акъегетов үзенә татарларны берләштерергә дигән максат куя һәм бу авылларга татарларны туплый. Ул 1708 елда аның дәрәҗәле кеше булуыннан көнләшкән кешеләр тарафыннан үтерелә. Аның иң атаклы нәсел дәвамчысы татар язучысы, мөгаллим Муса Мөхәммәтҗан улы Акъегетов. Муса Акъегетов 1864 елда Пенза губернасы Чембар, хәзерге Белинский каласында туа. Пенза гимназиясендә укыган чагында Муса Акъегетов Хисамаддин Милла исемле роман яза. Югары белемне Төркиядә ала.
Бакчасарай шәһәрендә тәрҗеман газетасы редакциясендә эшли, Истанбулда Мәтен Асыл нөсхә исемле газета чыгара. Күпмедер вакыт Төркиянең Андалу өлешендә өяз башлыгы булып тора. Истанбулның фәнни китапханәсендә хезмәт итә. Икътисад буенча фәнни хезмәтләр яза. Ул 1923 елда Истанбулда вафат була. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Без һәр вакытта да сезнең фикерләрегезне күздә тотып эшлибез. Алга таба да хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.